Узадым. Бии бии, сез биемәдегез бит. Менә бер җәмәгать, бер ир-атның хатыны авырып киткән. Авырып киткән дә скорый алып киткән больницага. Ну, андый вакытта бит инде телефонны алмыйсың үзең белән. Менә ире бик борчылган инде һәм берничә сәгатьтән больницага шалтыратырга булган. Больницага хәлен белергә хатынның. Әмма телефон номерын дөрес җыймау сәбәпле, бу больница урынына автосервиска эләгә. И андый хәл булырга мөмкин бит инде. Бу машина э, теге хатынның хәлен сораша, аңа машина хәле турында җавап кайтаралар. Э, ну бит инде шалтыраткач. Алло, больницамы бу дип сорарга кирәк бит, димә? Юк, бу теге мактанчыграк, хаулырак кеше булгандырмы инде. Алло, минем фамилиям Сәлимов. Минекенең хәлләре ничек анда ди. И больницада беләләр синең Сәлимов икәнен, синең хатыныңны беләләр. Шуңа күрә шундый сорауга шундый җавап. Больницага да, ә, түгел, больница түгел, автосервиска да нәкъ шундый Сәлимов фамилия кешенең, ә, ә, Сәлим фамилия кеше машинасын ремонтка керткән була. Һәм моңа җавап бирәләр инде. Сәлимов! Хәзер карыйм, карыйм, ага, менә таптым. Нәрсә әйтим, Сәлимов? Бик нык азапландык бу синең карт алашаң белән. Аңламадым. Бу нәрсәсен аңламадың инде? Бик нык туздыргансыз, мин әйтәм. Нинди мәгънәдә әйтәсез? Нинди мәгънәдә? Тур мәгънәдә. Без аны күргәч, шок каттык. Бөтен җире таралган, буферы җимерелгән. Туктале, сез нәрсә сөйлисез соң? Нәрсә ишетәсең, шуны сөйлим инде. Бөтен тишекләреннән газ чыга. Начар ухаживать иткәнсез. Нишләп начар булсын? Гомер буе ухаживать иттем. Яратам мин аны. Яратам. Алайса башка берәүгә биреп торгансың инде. Беркемгә дә бирмәдем. Ну, ансын үзегез яхшырак беләсез дә мин. Ну, моның белән кемдер бик күп һәм бик каты йөргән. Туктале, нәрсә сөйлисең син? Беркемне якын китергәнем юк. Алайса үзегез гаепле инде. Кешечә карамагансыз. Кстати, май ашыйдыр име? Май? Ә, ашый, майны сыпырта гына бала. Е, миңа бер вакытны маргарин бирдем, аны сизми җилә калды. Эй, дустым, шуннан соң да мин әйткән сүзләргә ышанмыйсыз. Бераз түбәсе киткәнен дә сизгән идегезме? Сез дә сиздегезме? Эй, ничек сизмисең инде? Әле аның артына да кергәннәр бугай. Нәрсә сөйлисең син? Керттердем ди менә хәзер. Алайса сездән сорап тормаганнар инде. Ничек сорап тормаганнар? Шулай арттан килгәннәр дә чамаганнар. Туктале, нәрсә әйткәнен колак ишетәме синең хайван? Ну, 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 без оскорблений. Мин бит сукыр түгел, күреп торам. Аның бит артын алыштырганнар. Нишләп алыштырсыннар? Үзе шундый ул. Менә урамнан үткән чакта бөтен ирләр аның артыннан кызыгып карап калалар. Белмим, нәрсәсенә кызыкканнардыр. Э, тузган инде бу. Син моны чүплеккә чыгарып ат. Син үзеңнекен чүплеккә чыгарып ат, хайван. Мин хайван. Әгәр дә минем әйткән сүзләргә ышанмасаң, син минем сменщиклардан сора, алар суткалар буе өстемнән төшмәделәр. Икшәрләп тә, өчәрләп тә, дүртәрләп тә. Нәрсә? Хәзер килеп мин сезнең иманыгызны укытам. Кил, кил, кил. Алла танымаслык итеп кайтарып җибәрербез дип трубканы куйган ди тегесе. Ну, бу вакыйга ничек итеп беткәндер, билгесез, но мин шуны гына әйтмәкче булам, дуслар. Шалтыратканда кая шалтыратканыгызны белеп шалтыратыгыз, яме. Ә менә белү дигәннән мин алып баручы буларак инде мин сәхнәгә кем чыгасын бик яхшы беләм. Хәзер Салават чыга. Әйе, Салаватны без гадәттә менә сезон концертларында аның дәрәҗәле исемнәрен дә әйтмибез, җырлый Салават дип тә әйтмибез, чөнки ул шулай ялганып бара. Әмма аның бит дәрәҗәле исемнәре күп, орден-медальләре дә күп аның. Бер җегермеләп шәһәрнең теге э, почетлы гражданины ул. Өч тапкыр Россия чемпионы бит инде автоузышларда. Э, Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Әнга Абай премия лауреаты. Шуңа күрә менә хәзер берничә дәрәҗәле исемнәрен атап үзен чакырыйм әле сәхнәгә. Күңеле булсын. Алкышлап каршы алыгыз сәхнәдә Рәсәйнең атказанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Салават Фәтхетдинов! Ашыгам яныма, хыялым да шулай ашыгам. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Уянды яшь күңел, йоклар вакыт түгел, Яшь мәхәббәт өчен уянырга. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Туган чагында ашыгам яныма, Хыялым да шулай ашыгам. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Иртәләр юк миңа, баралам мин сиңа, Исәләр дә җилләр каршыма. Исәләр дә җилләр каршыма. Бик зур рәхмәт, шулай ук безнең иске җырларыбызның берсе булды бу, Аксылъяр дигән. Безнең гомумән эстрадабызда тулган мәхәббәт турында җыр, мәхәббәт бар, юкмы, аны беркем дә күргән кеше дә юк, но бөтен җыр репертуар мәхәббәт турында. Менә кеше яши-яши олыгая-олыгая хатынына ябына икән. Менә Фрид соңгы вакытта бер хатынына багышлап кына бер дүрт җыр язды. Ничә яшь чагында язмагандыр. Башта хатынны багышлап җыр яза да, аннан миңа сата. Менә шулай яши. Хатынга да ярый, безгә дә ярый. Нишләп тә булмаган эше шул, җәмәгать. Бар бит бер минем бер яңа афоризм. Кеше дә әйтте мине. Әгәр дә хатының синең курайга биеми икән, димәк, кураең начар уйный. Хатыннар моны һәркем үз үзенчә, теге, үз йөртә, үзенчә мәгънәли, моны мин ул турыда уйламаган идем. Хатын ул кемгәдер хатын, кемгәдер әни. Менә без инде миңа әни дигәннән менә ни өчен фикеремне бирергә тырышам. Минем әнигә быел 90 тула. Аллага шөкер, 90 яшькә тутырып тапшырдым. Шуңа күрә мин әле бала. Әгәр дә әни исән икән, без барыбыз да бала, мин сезгә инде барыгызга да, үзебезгә барыбызга да телим шушындый озын гомерле бала булып яшәргә. Балаларның, балаларның баласы күрергә насыйп булсын барыбызга да. Менә шундый акыллы, мәгънәле, Минтимер кебек акыллы, мәгънәле. Бу тормышта бит аның теге бала табу гына түгел, аның бит мәгънәсе кирәк. Тормышка, милләткә мәнфәгатьле балалар булырга тиеш. Ата-анага хөрмәтле. Бер дальнобойщик кайтып бара икән, ишеткән бармы? Бер дальнобойщик кайтып бара икән, радиодан шундый белдерү, шаяру булдымы икән инде, беренче апрель булдымы икән. Әгәр дә дальнобойщик булып эшләсәң ничәдер ел, биш балаң булса, 100 мең белән пенсиягә чыгаралар дигәч, теге дальнобойщик өенә кайтканчы ук по пути теге читтә, читтәге балаларның икесен төйли алып кайта өенә. Хатынга аңлатырмын, хатын аңлар, зато пенсиягә чыгам, карап, яхшы кеше шәй дип, балаларын алып кергән, үзенең өч баласы булган, өч баласы. Кайткан да хатын әйтә, хатын, дими дөрес аңлыйм, миңа пенсия карт түгел, важныйрак. Менә сиңа тагын читтәге ике баланы алып кайттым. Кая безнекеләр дигәч, кая булсын, аталары килеп алып китте дип әйтә. Ул теге, мин андый балалар бик. Физәр Мортазин әйтә бит, аның Физәр үзе кия 39 размер ботинка кия, 39. Малае 40 45, 46 размер. Чөнки Ленар 2 метрлы, Физәргә әйтә, молодец, улым атасына охшаган ди. Алар тик кенә утыралар, дәшмичә. Дөрес, аңлаган кеше дәшмәскә тиеш. Барыбер дә кайда әйләнеп кайттык әнкәйләргә. Бу минем иң яраткан һәм иң теләп җырларым, җырларым берсе. Автор инде Роберт Миннуллин нурлы җомакта булсын, безне калдырып китте. Әнкәйнең догалары. Дугаларның күңеле бетә, күңеле югалганы. Саклый мине, яклый мине, әнкәмнең догалары. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге туганнан. Ташласаң изге туганнан, мин бәхетле булаламам. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге туганнан. Ташласаң изге туганнан, мин бәхетле булаламам. Тылсымлы да, шифалы да әнкәмнең догалары. Дугаларының шатлыкына итерә торганнары. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге дугаңнан. Ташласаң изге дугаңнан, мин бәхетле булаламам.